40 елга якын гомерен эчке эшләр хезмәтенә багышланган Рафил Нигъманов истәлегенә Кайбыч районының Салтыйган авылында бюст ачылды. Тантаналы чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Фидакар хезмәте белән ил тарихына кереп калган Рафил Нигъманов кебек генерал-майорлар да тәрбияләп үстерә юмарт авылларыбыз. Районга кергәндә һәрвакыт шалтыратадыр иде. Иптәш глава, мин районга керергә ярыймы, мин үземнең туган авылыма кайтам дип. Шуның өчен менә шундый булган шәхесебезне югалттык. Ул бердән-бер генералыбыз дип әйтергә кирәк инде безнең районыбызда. Авыр һәм җаваплы һөнәри эшчәнлеген җинаятьчеләрне эзләү буенча оператив хезмәткәр буларак башлый. 1993 елда Рафил Нигъмановка Татарстан эчке эшләр министры урынбасары вазифасы ышанып тапшырыла. Тынгысыз белгеч бер үк вакытта җәмәгать иминлеге милициясенә нигез сала һәм озак еллар әйдәп бара. Беренче карашка каты куллы булып тоелса да, күңеле йомшак, ярдәмчел иде дип искә ала замандашларым. Мин үземнең тормышта Казанга күчеп килгәч чалдан аварияга очрарга туры килде. Әйтергә була, Рафил Габдраевич аркасында мин бүген менә монда басып торам. Әгәр дә ул булмаган булса, может исән дә булмаган булыр иде. Рафил Габдраевичның исеме һәр вакытта да эчке эшләр министрында да һәм Казан юридик институтында гомергә яшәячәк. Чөнки ул югала торган кеше түгел. Аның исеме югалырга тиеш тә түгел. Ялан аяклы балачак эзләрен саклаган урамга үз исеме бирелер, бюст ачылыр дип уйлап та карамаган әлбәттә Рафил Нигъманов. Гап-гади авыл малае иде ди бергә уйнап үскән дустым. Авылга булышты беренчеләрдән булып менә ниде газ керттеләр, асфальт салдылар. Аның буенча. Аннары мәчетебезгә бик булышты. Рафил Нигъманов белән эшләгән елларга кайтып, истәлекләре белән уртаклашты бюст ачу тантанасын башлап йөргән, ярдәм иткән якыннары, хезмәттәшләрем. Әлбәттә, Рафил Габдраевич үзен чыгышу буенча да авылдан булгач, аның деревенская смекалка дип әйтәләр бит инде руслар. Анысы да бар янын, яшьләр дә үрнәк алсыннар. Бу безнең бик зур абруйлы шәхесебез. Чыннан да, хезмәтенә күрә шушы рәвешле хөрмәт бакыйлыкка күчүчеләрдән бигрәк яшь буын өчен әһәмиятле, туганнары өчен кадерле. Абый безгә постоянно булышадыр. Нәрсә кирәк, ни кирәк? Безгә нәрсә укуны бетергәч, армиядә хезмәт итеп кайткач, кая эшлисең дип баш ватып торырга туры килмәде. Безнең үрнәк бар, без туп-туры кирип киттек милициягә эшләргә. Әтиебез вафатыннан соң абый аның урынына калды. Барыбызны да кайгыртып яшәде ди сеңлесе Гөлсинә. Шушы халыкка җыелган өчен бик зур минем рәхмәтләремне җиткезәсем килә. Абый безнең бик күп эшләде авыл өчен. Бюст ачылганнан соң тантана эчке эшләр министрлыгы системасында эшләүче погонлы артистлар, полиция майорлары катнашында авыл клубында дәвам итте. Китапханәдә Рафил Нигъмановка багышланган күргәзмә дә тәкъдим ителде. Кайчандыр аны Салтыйган авылы тәрбияләгән иде. Хәзер исә Россиянең атказанган эчке эшләр органнары хезмәткәре, полиция генерал-майоры Рафил Нигъманов үзе һәйкәл, урам исеме булып, авылның, районның, республиканың киләчәк буынын тәрбияләү сагында. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Кайбыч районыннан.